жыйылар җире сәләт аланымы, форуммы, әллә башка көнлек чаралармы? Кайда хаклык, кайда горурлык? Татар яшьләренең төп мәйданы әйе, сүзсез, уку йортлары. Туган телдә милли белем биргән бездә бүген берәр йорт бармы? Бармы туган телдә гапләшердәй, җыелып күрешердәй бер урын? Бар туганнар. Һәм ул урын монда. Һәм ул урын безнең күз нуры. Башкаланың үзәгендә гүя милләтемнең бәгырь үзәге бер бина бар. Бу кунакчыл бина һәр татарның яшьле күз яме. Бире килә башка милләтләрдә, фин-угырда, төрки туганда. Монда иңә җанга милли хисләр һәм оятка милли үзаңга. Һәр кем өчен ишек ачык монда, һәммәбезгә монда бер өстәл. Һәр кич сайын аулак өй түрендә гамле әңгәмә дә, бәхәс тә. Яңа дуслар, яңа танышулар, күчтәнәшләр белән тәмле чәй. Шул мөхитне юкка чыгарырга юл куелсын инде, ягез, әй! Ник дәшмибез? Әйе, чит җирләрдә сабан туйлар безнең гөрләйлә. Бу бинага мохтаҗ булмас идек. Яшәсәк без әгәр хөр илдә.